Кішкене генә бір шәһәрдә бір ханым яшәгән. Ул кызларын ялгызы үстергән, аларны җил яңгырдан, һәр төрле бәла-казадан күз карасыдай саклаган. Нарасыйлар үсеп буйга җиткәч, кияүгә бер шакта килеп җиткән. Олы кызын кул чатырлар белән сәүдә итүче егеткә, кешесен эшләпәләр сатучы сәүдәгәргә кияүгә биргән. Шушы көннән башлап бу ананың еламаган көне булмаган. Яңгыр яуса, кеше кызым эшләпәләрен сата алмый интегәдер. Керем булмагач, ире тиргәмәсә ярый дип борчылган. Кояш чыкса, олы кызын кызганган. Бу юланың кул чатырлары сатылмыйдыр дип хәсрәтләнгән. Шулай кызларын уйлый-уйлый, тамам килмереп беткән. Гел зар елаган. Көннәрдән бер көнне ана кеше юлында акыл иясен очраткан. Ул аның ни сәбәпле елавын, ни бурчуы барлыгын сораган. Тегесе барын да аңлатып биргәч, акыл иясе булай дигән. Ә син фикер йөришеңне, гомумән тормышка карашыңны үзгәр. Гел яхшылык турында уйла. Шуннан соң күңелең шатлык белән тулган үзең дә сизәрсең. Яңгыр яуса, шөкер, олы кызымның бүген сатуы мул булгандыр дибген. Кояш калыкса, икенче кызымның сәүдәсе гөрлидер дип уйла. Кәефең яхшырганны, күз яшьләрең кипкәнне үзең дә сизми калырсың. Һәр таякның ике башы булгандай, һәр эшнең дә ике шишелеше бардыр. Начарын уйлап моңайганчы, яхшысын уйлап, шатлану күпкә хәерлерәктер. Бурын заманда кешеләр, хайваннар киңәшмә корганнар ди. Кемгә күпме гомер бирәсен хәл иткәннәр. Әдәмгә 20 яшь биргәннәр, атка 40 яшь куйганнар ди. Ат, миңа 40 кирәкми, 20-се дә җитәр. Мен гел кеше кушкан эшләп йөрем дип әйткән ди. Ул баш тарткач, әдәмгә аның 20 яшен тәкъдим иткәннәр. Ул бик шатланып, риза булган. 40 яшь гомеренә куанган. Аннан этне китергәннәр. Аңа 20 яшь биргәннәр. Эт, миңа унысы җитәр. Мин һәр вакыт сакта торам бит дип әйткән ди. Әдәм этнең дә 10 яшен алган. Шуннан маймылны китергәннәр. Сиңа да 20 яшь бирәбез дигәннәр. Маймыл да бу гомерне артык узын санаган. Минем тормышым авыр. Миңа унысы да җитәр дип әйткән. Әдәмнең гомере 60 яшькә тулган. Чират псигә җиткән. Аңа да 20 яшь тәкъдим ителгән. Пси, миңа унысы да җитәр. Мин бирсәләр ашыйм, бирмәсәләр юк. Кеше кулында яшим дигән. Әдәмгә тагын 10 яшь биргәннәр. Ул хәзер 70 яшьле булган. Шул исәп буенча һәммәсе дә яшәп киткәннәр. 20 яшькә кадәр әдәм рәхәт, күңелле яшәгән. 20 яшьтән соң ат гомеренә кергәч, дөнья көтә. Ат сыман камыт тарта, күп эшли башлаган. 40 яшеннән соң эт гомеренә керә инде. Оныклары туа, ул аларны тәрбияли, өйрәтә. Эт кебек гел сакта, күз колак булып тора. 50 яшьтән соң маймыл гомеренә керә. Маймылга ашый башлый. Күзләре эчкә бата, җилкәсе сызлый, биле бөкрәя. 60 яшьтән соң пси гомере башлана. Пси кебек йомшакны, җылыны, йокыны ярата. Кеше гомере менә шулай корылган инде.